Хайда Татарстан, бүгін біз Болық Бистесі районының Күгәршін ауылында. Әлігі ауылға исімін нишік қушқаннарсың? Риваятлар бойынша Ағам Қыл исемлі кіші өзінің улы һәм дуслары белән килеп урнашкан урынга Күгәршіннәр төшә. Аларга карап авылны да Күгәршін дип атаганнар. Күгәршін райондагы иң зур авыл, иң борынгыларның берсе дә. Тарихы 1360 елларга барып тоташа. Ағам Қыл бабам белән аның углы Хуҗам Кыл һәм тагы да ике гаилә иптәшләре белән, юлдашлары белән килеп Күгәршенгә нигез салып утырганнар. 1968 елда безнең Иске Зират дигән тау башында булган бер каберлеккә күренекле археолог, тарихчы Раул Фәхретдинов килә. Һәм бу каберне ачалар, каберне тикшерәләр, чынлап та алар ышаналар. Монда мөселман кешесе күмелгән икән һәм бу чынлап та Күгәршеннең беренче кешеләре булырга тиеш дип. Зиратлары гына түгел, мәчетләре дә борынгы. Менә монысын 19-нчы гасыр уртасында салганнар, икенчесе 20-нчы гасыр башына карый. Без бүген Күгәршен авылында туып үскән, яшәгән һәм эшләгән Фаттыйховлар гаиләсендә кунакта. Һәм Фәния апа безгә татар халкының милли ризыгы булган гөбәдия пешерергә өйрәтәчәк. Гөбәдия безнең авылда инде ул бик еш пешерелә торган ризык. Чөнки ул бит татар халкының иң зәвыклы, иң тәмле ризыкларының берсе. Иң беренче без камырын ясыйк. Камыр өчен кирәк булачак безгә ярты чокыр сөт, бер йомырка. Менә шушылай йомшартылган 150 грамм чамасы ак май салам инде мин. Бер шеметем генә туз салабыз. Бер аш кашыгы шикәр кыма кирәк була инде. Менә шушылай әзрәк кенә чечүпрә салам инде мин. Фаттыйховлар гаиләсендә пешерелә торган гөбәдиянең сере бар. Камырны агач кашык белән басырга кирәк. Моннан тыш Фәния апа өскә тагын бер кат дөгө сала. Фәния апа Күгәршен авылы бит инде көрәшче хатын-кызлары белән дан тота. Сез дә шундый көрәшчеләрнең берсе икән. Әлеге спортка ничек кирип китүегез турында сөйләгез әле. Кеше көрәшкә чыкты, чыгасы гына килә бит. Чыгасы килә, җөрәк сикерә, көрәшәсе килә. Киемнәрне кидем дә, иреннән рөхсәт сораганымны белмим, сорамаганымны белмим, киемнәрне кирдем дә көрәшкә чыгып киттем. Күгәршендә гасырлар дәвамында сабан туе уздырыла. Аларда соңгы 35 елда хатын-кызлар көрәшә. Башта халык төрле фикердә була. Кемдер аптырый, кемдер шикләнә, кемдер кискен рәвештә каршы чыга. Хәзер исә көрәш карарга кунаклар бөтен Россиядән җыела. Аларның көрәшкәннәрен бер җирдә дә әле күргәнем юк. Только безнең Күгәршен авылында гына күреп торам. Без аннан инде күп җырлар карыйбыз инде. Аны без сабан туе булган саен көтеп торабыз, көтеп алабыз. Алар ilk кешеләр бәрәләр. Аларның менә шул булдыралган кешенә таянганнары аның как спортсменнар шикелле чыгып көрәшә. 20 ел мәйданның беренче батыры исемен Фәния Җәлалова йөртә. Беренче тапкыр ул келәмгә 30 яшендә чыккан. Бик яратам. Менә как Маҗитте сабан туе дигән исем чыкса, минем менә ничек дип әйтим, чавшатыр. Беләсез бит, чавшатыр шикелле, менә шул ярсыйм. Инде мен әйтәм, көрәшмәсәм дә бит, сөлгесен булса да тотып чыгасы килә. Аның сөлгесенең дә бит тәме бар тотуның. Көрәшче булуларыннан тыш Күгәршен хатын-кызлары шәл бәйләү кебек нәфис эш белән дә шөгыльләнә. Гомер-гомергә Болык Бистәсе шәл бәйләүчеләр ягы булган. Авылларда кызлар гына түгел, егетләр дә оста бәйләй аны. Менә шушыларны бәйләдек, 6 ел бәйләдем, гармун алдым, бисапит алдым. Аннары кызлар артыннан йөри башлагач ташладым. Шәл бәйләү халыкның керем чыганагы да, әмма гел алай булмаган. Совет чорында авылда Фрунзе колхозы оеша. Чәчү чәчкәннәр, терлек тотканнар, ат камыты, дугалар ясаганнар, хатын-кызлар сүстән тукыма тукыган. 7 гасыр элек 4 гаиләдән башланган авылда бүген 400 хуҗалык бар, 1000-гә якын кеше яши. 7 фермерлары ит комбинатлары эшли. Мәсәлән, комбинатта бүгенге көндә эшләр саны кирәк 180-гә якын. Бүген авылдан анда 60-70 кеше шунда эшләп йөри. Авыл халкы инде балтасалар бездә бик күп инде. Халык инде гомумән бик тырыш. Күгәршеннең тырыш халкы турында сөйләшкән арада Фәния апаның гөбәдиясе дә өлгерде. Менә 40 минут вакыт үтте. Гөбәдиябез инде әзердер дип уйлыйм. Күңел җылысын салып әзерләгән гөбәдия янына Фәния апа үзенең матур шигырь юлларында куша. Бәхет нәрсә ул дисез сез? Бәхет ул тормыш, яшәү, хәрәкәттә булу һәрчак, уку, чыныгу, эшләү. Җирдә бәхетле һәр нәрсә хезмәт иткән чагымда, балкытлары бал җыганда җәйнең аястаңында. Болык Бистәсе районыннан Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗи Әхмәтов, Яңа гасыр каналы.